Язмыш аны тапкан әнисеннән айырса да, бәхетле диләре. Баккан әнисе әтисе аңа тормышта уңышларга ирешү өчен бик күркәм тәрбия биргән. Оясында ни күрсә, очканда шул була. Әти-әнинең балага биргән иң зур бүләге ул тәрбия. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Нәкъ менә тәрбиягә багышланган Өйгә илтүче юл тапшыруын башлыйбыз. Минем янымда кунакларым, Алабуга шәһәрендә яшәүче Камаловлар гаиләсе Зәнфирә ханым, Диләрә ханым. Әссәламу алейкум, сезгә дә ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Исәнмесез, хәерле көннәр. Сез үзегезнең тормышыгызда менә шундый карар кабул иткәнсез, гаиләгә бала алырга. Менә ничегрәк булды ул, ничәнче елда? Диләрәгә 5 көн иде. 5 көн, субханалла. 5 көннән алып кайттык, кайнатам инде, әсәмнең әтисе больницадан кайтканда ук өйгә керерсез, исем куйдырабыз диде. Без больницадан кайтуга инде әткәй-янкәй өстәл әзерләп, бабайлар чакырып, мулла чакырып, исем укырга әзер безне көтеп торалар иде. Диләрә, үзеңнән сорыйг инде, ниндирәк булып исеңдә калган бала чагың? Әтием, әнием, алар бит инде бик яш вакытта алмаганнар мине. Аларга 37 яш булган ул вакытка инде. Мине алганда аларга 37 яш иде. Һәм инде әнием ул бик грамотный кеше ул минем, бик укыган кеше. Ул инде үзенчә минем белән кичкенәдән олы кеше белән сөйләшкән сыман сөйләшеп үстерде. Кичкенәдән мин бик иртә укырга өйрәндем. Тәрбия дигәннән инде кайда ак, кайда кара икәнен мин кичкенәдән аңлый идем инде. Байлар сабасыннан бит, ул якта инде шундый һөнәрчеләр ягы бит, әйме? Зәнфирә ханым, аның да тәэсире булгандыр инде. Нәрсәләргә игътибар итә идегез менә? Чыннан да инде ул баланы тәрбияләүгә әзер вакытта шушындый балаң булу, ул үзе бер үстенлектер инде тәрбия биргәндә. Бик тырыш булды, бәләкәйдән тырыш булды. Нәрсә, өйдә дә инде ул 1-нче класска укырга баргач, мин обедка кайтканда ул инде кайтып өлгерсә ошатып бишертеп китә идем. Өлгермәсә инде ул иртән әзерләнгән ризыкны үзе җылытып башлый иде. Менә шундый минутларың булмый идеме соң, Диләрә, барбер бит инде мәктәптә балалар белән аралашасың. Обый кирәк кебек тоела, сеңел кирәк кебек тоела. Менә ул вакытларда син әниләреңә мөрәҗәгать итми идеңме? Энеләрем, сеңеләрем, апаларым бик күп инде минем. Ике туганнары күп булгачтан, шуңа инде син үзеңне ялгыз хис итеп үсмәгәнсең, әйме? Зәнфирә ханым, менә аның бит әле үзенчәлекле дә ягы бар. Яшереп булмый бит инде, алынган бала икәнен ничә яшьтә әйттегез? Ничек менә ул ничегрәк булды ул сөйләшү? Мин аны әстәк үскәчерәк үзенә әйтермен, сөйләшермен дип биргән арада, аңарга аны читтән җиткерделәр. Аны башта миңа әйтмәде, мин нәрсәдер сиздем инде, нәрсәдер аның белән, нәрсәдер ул менә миннән әзрәк кенә нашлай итә башлады катты. Мин аны кочаклаганда, без аның белән бик мөнәсәбәтләр җылы иде, бөтен әйберне уртага салып сөйләшә идек. Сиңа кем әйтте, Диләрә, ничек ишеттең? Шул туганнардан ишеттем инде. Аралашканда алар аны теге начарлык белән әйтмәделәр. Уйламыйча әйттеләр аны. Аннары әни инде сизеп, мине өстәл артына утыртып, сөйләшәбез диде. Әйдә, кызым, сөйләшәбез диде. Син ахры белгәнсең, сизгәнсең дип, миңа барысын да сөйләп бирде. Әгәр дә теләсәң, Сарманга кайтып, мине Сарманнан алдылар бит инде. Бөтен теге акушер-гинеколог белән дә таныштырам диде. Телисең икән, менә туган больницаңны да, роддомны да күрсәтәм диде. Ләкин без әни белән икебез җылашып утырдык да. Мин әнигә әйттем, миңа беркем дә кирәкми. Менә сез минем әтием, әнием. Һәм озак кына елларга бу сорау безнең ябылды. Безгә бик тансык бала булды, без аны бик яраттык, әтисе дә бик яратты. Кич белән инде бергә утырып, балалар уенында уйныйдык, җырлыйдык та, белсәк, белмәсәк тә, биедик тә, шәүләшеп бергә шулай итеп тәрбияләдек. 2-нче класстан мин музыка мәктәбенә йөри башладым. Әни әйтүенчә,
Үзем укырга кергән ул музыка мәктәбенә. Ничек була соң ул үзе? Birinci klassa kirgəç muzika məktəbi bizning anda filialı var idi məktəbdə. 12-ci məktəbdə. Şunda ekzamen verdik biz Elfiye Tevfikovnaga. Ol ekzamenni үтте, grup jıyılmadı. İkinci grup jıyılmagaç okumayışı kaldı indi. İkinci yılına men gittim avulga. Biz avul balası bikindi beren kalırga. Сабага. Кайсы авылдан сез Сабаның? Ишнаратта. Ишнаратка кайтып киттегез. Мен Диләрә инде ул вакытта музыка бүлмәсенә кирип, экзамен биреп куйган. Мен бәрәңге алып кире монда өйгә кайтуга, әнием син заявление яз инде, мен экзаменны бирдем. 6 ел йөрдем мин музыка мәктәбенә, төрле конкурсларда чыгышлар ясап инде, концертларда. Аннары 9-нчы классны бетергәч инде Түбән Каманың музыка күллиятенә укырга кирдем. Түбән Камада бит инде ул күллият, ул бит среднее учебное звено, урта белем алу уку йорты бит инде. Мин консерваторияга укырга кирергә булдым. Гүлнар Рагдевна Мурзиеваның классында укыдым мин. Һәм инде 3-нчы курстан мин Миләүшә Амировна Томиндарованың хорына эшләргә урнаштым. Бик матур җырлаганыгызны Факил абый Сафин концертында ишеткән идем. Бик хузурланып тыңлаган иде тамашачы. Менә Факил абый белән дуслыгыгыз ничек башланды? Алар безнең күршедән генә бакча алдылар. Тормышта бер генә нәрсәдә очраклы булмый икән дигән әйбер бар дөньяда. Менә без бакча алдык Шоллы шәһәрендә. Şey günlərində işləp yürüge. Hem bizden kurşumuzda şunday işşen oyle Ethem isimli vaditel Kamaz maşinasında işley. Zemfira isimli hesapçı, buhalteriya hünerini özleştirgen bik tügel. Hem olar yanında bir kişkinene kız işləp yürüy. Ol şul hatta tege eti enisine itaatli, eti enisi indi ona şul hatta indi. Biz indi birgine bola, deyip oylayız indi hem indi bik işşen, bik itaatli, bik süykümlü bola. Mine şolay boksada işlegen şoklarda biz indi tanışıp gittik. Bik talantlı bola bulup gelip çıktı. Çünkü eti enisi ona mine şu muzikalligin, jırga seyletin sizip bütün güçlerin ona mine şol okutuğa bildiler. Hem bir nesede kızganmadılar, dilere uzi de mine cevap etiminde uzinin bütün tırışlığın mine eti enisin süyündürüge tırışıp mine bu nedir eti enisine süyündürüge tırışığı. Onun jırlarının tırnaylarıydı boksada indi. Etisi bigrəgində indi onun jırların koyup indi irip tədri kızım jırlayıp etti bizge de. Hem şundan sonra indi men özüm de bitindi küler yozam dep etek indi dilere benim de jırlarını jırlay başladı.
бүгінгі күндә Алабуга муниципаль районының мәдәният идарасы җитәкчесе булып эшлим. Subhanallah, бик авыр, җаваплы эш. Нихәл Алабуганың инде мәдәниятен күтәрәсезме? Нинди конкурсларда, фестивальләрдә җиңдегез? Менә узган ел сез мәдәни башкалада беренче урын алгансыз. Ул инде турыдан-туры сезнең тырышлыктыр, шулай бит? Бергә тырыштык инде. Безнең Алабуганың главасының ярдәме бик зур инде. Сез, Диләрә ханым, үзегездә әни бит инде хәзер әйме? Тәрбия мәсьәләсен, аның четерекле булуын, аның авыр булуын хәзер инде үз җилкәгездә танығансыз инде. Минем улы кызым да, улым да әни белән бергә үстеләр. Әни ярдәме белән. Һәм инде әлбәттә мин аңлыйм. Ничек ул вакытта бит инде смеслар да булмаган. Авырлыгын аңлыйм мин аның, дөресен генә әйткәндә. Ләкин инде әнигә ышанып, минем ике балам үсте, Аллага шөкер үсә, әле дә әни белән бергә, әни ярдәме белән бергә, әнине тагын да менә без хәзерге көндә бергә торабыз. Бик яратып, бик үстердек инде, бабай да исән әле. Оныкларны без көтеп алдык. Алар тиз генә тумадылар әле безнең Диләрә кияүгә чыккач. Мин бик бәхетле үземне сизәм. Мин Худайга бик рәхмәтлемен. Ул бала туганга, ул баланы тапкан әнигә дә мин рәхмәтлемен. Андый әниләр булмаса без нишләр идек? Баласыз яшәр идек гомер буе. Минем әниемә дә, әтиемә дә мин бик рәхмәтлемен. Әтием минем, ничек дип әйтим, ул малай алырга теләгән булса да, мин аның өчен яраткан кызы малайы булдым инде кичкенәдән. Ул мине балыкка да йөргә өйрәтте, балык тотырга да, шүкештә тота белә иде мин, машинаны да без бергә ремонтлый идек. Әтиемә дә, әниемә дә мин мең рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки алар булмаса инде минем тормышым башка төрле булыр иде. Алла бирсә, шулай бергә оныкларга куанып яшәргә язсын. Андый, ничек дип әйтим, мондый олы йөрәкле әниләр бик әздер алар дөньяда. Чөнки кайбер хатын-кызлар үзләренең тапкан балаларын да алай үстерми. Шуннан да Зәнфира ханым сезнең алда баш иеп рәхмәт әйтәсе килә. Субханалла, менә шундый Диләрә кебек кыз үстергәнсез. Ул бит әле сезнең тәрбияләп үстергән кызыгыз гына түгел, хәзер Алабуга районының мәдәниятен алга үстерүче белгеч тә. Хөрмәтле тамашачылар, без сезне Диләрә һәм Зәнфира Камаловалар белән таныштырдык. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр.